الحمد لله الحمد لله الحمد لله الذي جعل صلاة الجمعة من شعائر الإسلام وفرضها على أمة محمد عليه الصلاة والسلام لتكون مكافرة للذنوب ومطهرة للآثام. نشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له الذي يكرم المؤمنين والمؤمنات برؤية جماله في دار السلام. ونشهد أن سيدنا وسندنا ومولانا محمدا عبده وحبيبه ورسوله المبعوث بالدعوة إلى دار السلام صلى الله تعالى عليه وعلى آله وأولاده وأصحابه وأتباعه وخلفائه الراشدين المرشدين المهديين من بعده ووزرائه الكاملين في عهده، خصوصا منهم على الأئمة خلفاء رسول الله على التحقيق أمير المؤمنين حضرة أبي بكر وعمر وعثمان وعلي وعلى بقية الصحابة والتابعين رضوان الله تعالى عليهم أجمعين. أيها المؤمنون الحاضرون اتقوا الله وأطيعوا إن الله مع الذين اتقوا والذين هم محسنون. قال الله تعالى في كتابه الكريم: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها الذين آمنوا من يرتد منكم عن دينه فسوف يأتي الله بقوم يحبهم ويحبونه أذلة على المؤمنين أعزة على الكافرين يجاهدون في سبيل الله ولا يخافون لومة لائم إلى آخر الآية. صدق الله العظيم. Баршабызны юктан бар еткән, шушы галимләрне барлыкка китергән, үз гомерен дә билгеләүче, үз ризыгын да тәкъдир итүче Аллаһ Раббыбызга шексез хәмд саналарыбыз, мактауларыбыз булса иде. Һәм дә күңелләребездән чыккан барча салават шәрифләребез, изге дугаларыбыз шушы барлыгына сәбәпче булган сөйкле пәйгамбәрбез Мухаммад Мустафа саллаллаһу алейхи ва салламга, аның гаиләсе, сахабалары, табиннарына булса иде. Һәм дә шушы изге һәм мубарак җәмәгать көнен хөрмәтләп килгән дин кардәшләребездән дә Аллаһ Раббыбыз риза булып, һәрберебезгә файдалы гыйлемләр, үгет-насихатлар алырга, үз күңелебезне чистартып, пакландырып, иншаллаһу рахман, тагын да бер атна да булган гөнаһларыбызны Аллаһ шушы сәбәп белән гафу итсә иде. Барчагызга Аллаһның улы саламы. Ассаламу алейкум ва рахматуллаһи ва баракатуһ. Хөрмәтле аксакал абзыларыбыз, иң баштан хөрмәтле хәзрәтләребез, хөрмәтле дини мубин исламда булган дин кардәшләребез, сәүдәгәрләребез, җегетләребез, кызларыбыз, шәкертләребез, устазларыбыз, барчагызны яракынчыгыш җирләреннән сәламлыйм. Ассаламу алейкум ва рахматуллаһи ва баракатуһ. Аларның сәламын да сезгә тапшырам. Әгәр дә хәзрәттәр рөхсәт итсә, бүген ярты-яртыга русча белән татарчаны катнаштырып, безләргә кунакларга инде бардыр дип уйлыйм. Ләкин үз телебезне сагынабыз, үз телебездә сөйләргә яратабыз. Хәтта кайбер вакытны да сөйләшерлек кеше дә юк. Шуннан да теге якларда, ул якларда. Шуның өчен монда шундый мөмкинчелек бирелгән вакытны аны кулда тотарга тырышабыз. Ләкин бөтенебезне дә аңлар өчен, аңлау өчен иншаллаһ рахман рөхсәт итегез, шулай итеп катнаштырып җибәрергә. Дорогие братья и сестры, уважаемые прихожане, всем, наверное, известно, но частично хотел бы, как маленький урок и как насихат, все мы с вами знаем 5 столпов ислама. Об этом посланнику Аллаха, алейхиссалям, ангел Джибриль в хадисе Джибриля четко и ясно передал. Все мы их знаем. Давайте повторим, я буду говорить просто про себя каждый. Это шахада, это намаз, это закят, это руза и это хадж. Кстати, даже последовательность, она не хаотичная. С чем связана последовательность каждого столпа ислама? С хронологией ниспосылания в Коране приказа на тот или иной вид поклонения. 10 лет шахады, 10 лет посланника Аллаха в Мекке только одно: ля иляха илля-Аллах. 10 лет только к этому призывал, искореняя язычество, идолов и ту состояние, которые были тогда арабы. На 10-й год Аллах Субхану ва Тааля приказывает намаз, икенчесе намаз. Аннары закят килә, руза түгел, закят килә. Чөнки хиҗрәттән соң, хиҗрәттән 2нче елында ислам диненең таралуына 15нче ел булган иде инде. Ул вакытны закят фарз кылына, аннары руза Рамазан аендагы инде и азакынчысы хаҗ. Ләкин без барыбыз да буларны беләбез, булар белән гамәл итәбез. Бер Госман вакытында булган әле галим Ахмед Хамди исемле бер китабында яза. Кешеләрнең белмәгән 6нчы исламның шарты бар. Аның да исеме джихад. Джихад исеме. Күбесенчә кешеләр бу исламның шартыннан ераклаша.
Кем куркып, кем аңламыйча ераклаша. Ләкин шул китабында яза, бер кемдә намазыннан, уразасыннан, закятыннан, хәтта хаҗыннан ләззәт, тәм аламыячак. Шушы 6-нчы ислам шартына әзер булмыйча. Если объяснять простым языком, смотрите, 5 столпов ислама, 6-й джихад. Он такой не официальный, не открытый, но каждый из нас должен быть к нему готовым. В большей мере, степени, говоря, сейчас многие по-разному воспринимают эту терминологию, в каждой эпохе она меняет свое положение, свою ситуацию. Представьте себе, вот что только что мы сказали, да? Часто у нас возникает вопрос, мы читаем намаз, но не получаем вкус от него. Бывает такое? Некоторые даже по 30, по 40 лет читают и думают, вот я 30 лет намаз читаю, а ВОЗ и ныне там, что-то ничего не поменялось, вроде так же там, там. То есть не про всех говорю, но у большинства из нас возникает вопрос самосуда. Сами с собой разговариваем и говорим, вот я закят дал, вот я, интересно, я дал за рия это будет или как, вот я там ураза держал там, а интересно, оно зачтется или как, а вот я там в хадж съездил. Возникает вопрос, это нормально, это самооценка, такая внутренний идет диалог. Но большинство из них с намазом связывают. И зачастую мы в намазе не получаем удовольствия. Так вот, этот богослов говорит, что пока человек вот этот столб ислама на себе не пропустит, он никогда от остальных поклонений вкуса не получит. Все эти поклонения будут фиктивными, все они будут образными, просто поверхностными. Пока человек в себе не почувствует ту самую вот это чувство. Маленький пример приведу. Все вы знаете, особенно в последнее время и фильмы показывают, и популярно, это Формула-1. Это вид спорта, который не только один человек участвует, там целая команда участвует. Начиная от тренеров, начиная от спонсоров, которые там известны, популярны на всю миру, команда, которая механикой занимается, техническими частями, ну и в конечном итоге сам пилот. Когда выигрывает та или иная команда, как вы думаете, то чувство, которое колеса прикручивает механик там, или там за компьютером сидит, который программист, они также ощущают, как ощутил пилот, который пересек финишную прямую? Нет. А знаете почему? Потому что пилот, он внутри процесса. Потому что он получает эту эйфорию, вот это чувство гормонов, у него выплеск идет такой колоссальный. Почему? Потому что он, то есть тот человек, который в этом процессе, то есть вот в этом джихаде участвует. Он в самом процессе. Как можно получить от намаза, от уразы, от закята пользу, когда вот эта фиктивность, как день сурка, почему? Вот то, что Хазрат приводил пример, то, что вот это сейчас на примере там турецкой мечети, и то, что Гасман Хазрат был в свое время и сейчас, это выход из зоны комфорта. Это когда ты не просто, мәшітті без барвитінде, ярар, шуларга шакыр, благина яшик. Так за боком. Мы же видим палестинскую ситуацию, что страны, которые граничат с ней, живут в роскоши и в шелках, а здесь бедствие. То же самое у нас, мы не отличаемся ничем. Эта ситуация показала нам все наше положение. Поэтому вот в этом аяте Всевышний Аллах, смотрите, что говорит. Тонкий намек, сура Маида, 54 аят. Я юхалладина аману, эй иман китерган бандалар, ма яртадда минкум ан динихи, кем арагыздан дининен шығып кетсе, здесь не имеется в виду прямое отвращение от религии. Просто его пустят формальность даже. Миңа нәрсә ол кирәк, мин намазымны укыйм, уразымны тотам, ярар, бетте китте. Кем шулай эшләсә дип әйтә, фасауфа я'тиллаху биқаумин юхиббухум ва юхиббунаху. То Всевышний Аллах заменит это общество, этот народ племенем, которого он полюбит и который будет любить его. Вот Коран хизматын, без Аллах барабыз, Аллаха шикр. Но Аллах Та'аля в любой момент может забрать его, если не ценить и должным образом не отдавать себя. Мы с вами знаем, аят дочитаю, азиллатин аль му'минина, айзатин аль кафирин, который будет снисходительный к верующим, который будет очень суровый к неверным, к врагам. Юджахидуна фи сабилиллахи. Одно из основных условий, Аллах юлунда джихад итәтергән бәндәләр, валя яхафуна лаумата лаим. Хич кемнеңдер сүзеннән, кемнеңдер чего-то мнения, не боясь, не страшась, что про меня скажут. А вот сейчас, как Хазрат начал это дело, нам помогает. Я понимаю, что в его адрес могут какие-то быть эти, но Хазрат не боится этого. Почему? Ля яхафуна лаумата лаим. Потому что цель благое, потому что конечный результат. Без бетанда тоже мәңгегә бармады кул якка. Без дә иртәгә өченчегенне кайтабыз. Ләкин ул мәчет анда калачак. Ул мәчет анда мөселманнарга хезмәт итәчәк һәм динебезнең терәге булып азаннар яңгырашак.
Asıl maqsad bu, muhtaram jamoat. Hamda zalika fadlullohi yu'tihi man yasha. Hech shiksiz bu Allohning bir ulug' bir ne'mati. Uni da tilaganlarga berir. Vallohu vasi'un alim. Alloh taala keng ham ilm ияси. То есть Аллах всеобъемлющий и всезнающий. Дорогие братья, наша страна прошла тяжелые времена. Biz әлеге вакытта сугыштан барабыз. Ул сугыш нәрсәгә бирелде безгә? Это же не просто так испытание Богом дано. Ровно 80 с лишним лет назад Великая Отечественная война. Чуть ранее Отечественная война. То есть Первая мировая война. Чуть ранее еще французы, поляки. Еще назад уходим в Волжскую Болгарию времена нашествия монголов. Даже Тамерлан пришел и разгромил Болгарию. Почему? Мусульманский полководец так поступает. Потому что как только общество начинает засыпать, Всевышний Аллах пробуждает. Тұрыңыз! Жетайында жықладыңыз, ухатлык. Тұрыңыз! Аллах Субхану пробуждает испытаниями. И то, что мы сейчас проходим, и то, что наши братья на Палестине проходят, это урок всему миру. Хватит спать. Иначе либо каямат наступит, потому что вот, представьте, свеча горит, и если ты там не подлил керосину, все, улхарсуна бара. Либо мы что делаем? Керосин подливаем и даем новую жизнь. Почему Аллах Субхану Тааля даже посланнику своему и Джибрилю Амину не рассказал, когда будет судный день? Потому что фактор судного дня, конца света, он взаимозависим от положения верующих людей. У него нет срока. Его можно только притянуть побыстрее. Поэтому она никому не дано, кроме Всевышнего Аллаха, не знает его никто. Шуның өчен, мухтарам джамаат, мухтарам дин кардашларыбыз, вакыт аз берилә инде безгә һәр вакытны, ләкин күп әйтергә телибез. Вот, в следующем аяте, еще один аят хотел зацитировать, тоже Аллах Субхану Тааля говорит об этом. Сура Анфаль, 60-м аяте. وَأَعِدُّوا لَهُمْ أستعوذ بالله بسم الله وَأَعِدُّوا لَهُمْ مَا اسْتَطَعْتُم مِّن قُوَّةٍ مِّن رِّبَاطِ الْخَيْلِ تُرْهِبُونَ بِهِ عَدُوَّ اللَّهِ وَعَدُوَّكُمْ وَآخَرِينَ مِن دُونِهِمْ لَا تَعْلَمُونَهُمُ اللَّهُ يَعْلَمُهُمْ وَمَا تُنْفِقُوا مِن شَيْءٍ فِي سَبِيلِ اللَّهِ يُوَفَّ إِلَيْكُمْ وَأَنْتُمْ لَا تُظْلَمُونَ. Всевышний Аллах и здесь призывает: всегда будьте начеку, боеготовными будьте. Боеготовными будьте. Всегда, в любой момент принять удар. Притом сразу расшифровывают, сразу понимание от американцев или от кого, от европейцев, от кого. Нет, Аллах Субхану сразу говорит: готовьтесь и против тех врагов, которые являются вашими, и против врагов Аллаха, и против тех врагов, которых вы даже не знаете, которых вы даже не подозреваете. Всегда нужно быть готовыми. Ма'нан, духовно нужно быть готовыми, знаниями нужно быть готовыми, умениями, навыками нужно быть готовыми, дорогие братья, а не находиться в спящем режиме. Альхамдулилля, ваш пример, он уникален, то, что мы сейчас показывали, то, что вот это сейчас такая практика, Аллах берсе, башлатып жибәрелер, һәм регионнар белән кардашлык нейне керер, һәм ул вакытны Хабаровскида гына түгел, Хабаровскидан соң Сахалинда, аннары Камчаткада, аннары Владивостокта, аннары Магаданда, иншаллах рахман, һәрбер өлкәдә мәчетләр булачак. Ләкин бөтенесе безгә карап тора. Булар Хабаровскида булдыралармы, юкмы икән? Әгәр булдырабыз икән, бөтен ишекләр ачыла. Әгәр дә без анда булдыралмыйбыз икән, шушы шәм кебек сүнеп китсәк, ул вакытны бездән дә китапны ябалар да, ярар булар булдыралмады, бөтен җирдә дә ишекне ябалар. Шундый бер нәтиҗәсе дә булырга мөмкин. Шуның өчен сезнең көчегез, сезнең җихатыгыз шушы якта Аллаһ Раббыбыз көч-куәт бирсен һәм иншаллаһу рахман йөрәкләребезне ачсын шушы якта. Бер үрнәк белән генә бу бүгенге хутба вагазының магнасын әйтергә рөхсәт итегез. Один пример. Не мужчины. Мы знаем много сподвижников, выдающихся, таких как Абу Бакр, Омар, Осман, Али, Абдурахман ибн Ауф, Зубейр, Тальха и так далее. Одним примером только. Асма бинт Аби Бакр, одна из дочерей Абу Бакра, у которой прозвище какое? Заату Натакейн, обладательница двух поясов. Ее пророк алейхиссалям так назвал. Почему? Потому что когда они переселялись из Мекки в Медину, и нужно было снарядить лошадей продуктами, и не было тряпки, она берет с пояса своего, отрывает половину своего пояса и завязывает две сумки, и по две стороны лошади или верблюда так ложит, и они несут их к пророку алейхиссалям и к Хазрату Абу Бакру туда.
Это величайшая история, многие из вас читали, кто не читал, обязательно почитайте. Это величайшая женщина ислама, старшая сестра Хазрати Аиши, жены пророка, алейхиссалям. Это настолько уникально. Ее муж Зубейр бинт аль-Авам, один из величайших сподвижников, он не был богатым, но его преданность вере, его преданность религии, она его за это любила и всегда рядом с ним была. Как она себя тут не пожертвовала, когда Абу Джахль пришел, ей по лицу ударил за то, что она не сказала, где находится ее отец. То есть такие испытания, такие сложности прошла. Она дожила больше 100 лет. И все свое имущество отдавал на пути Аллаха. Но даже когда Абу Бакр радлан имел 40 тысяч дирхамов того времени, был самым богатейшим человеком Мекки. На момент переселения из Мекки в Медину у него оставались 5 тысяч, и он все 5 тысяч дирхамов с собой забирает. Но когда пришел дедушка Абу Кухафа, Асма бинт Аби Бекрин, и спросил, вам отец что-нибудь оставил-то, когда уходил из города, хоть что-то есть? Он был плохо видящим. Она в камушке сыпет в тарелку, дает его руку, говорит, вот же посмотри, он много денег оставил. И он порадовался, хотя он еще был неверующим тогда. То есть порадовался то, что он хоть что-то оставил своим. Я к чему это, дорогие братья, говорю? Вот мы зачастую сегодня, даже андай ата сөзі бар. Урыс байса, шеркеу сала, татар байса, өзіңіз білесіз. Что, о чем говорит? О том, что вот мы сегодня видим на Дальнем Востоке столько церквей, столько там везде по странам, по другим регионам мы видим. И каждый раз думаем, что это государство. Ни в одной церкви государство никогда не принимало участие. Кто это делает? Сами христиане. И теперь сравним наше положение и их положение духовное. Хазрат был, видел, сколько церквей мощных, огромных, 40-метровых в Хабаровске. 4 только самых таких крупных, без маленьких, а так их десятками, сотнями там. Это о чем говорит? Это не говорит о государстве. Государство отделено от религии. Это говорит о чем? О приверженности самих исповедующих ту религию. И поэтому, дорогие братья, вот пример Асма бинт Аби Бекрин для нас должен являться ярким примером того, как нужно жертвовать. У нас позиция, к сожалению, я с себя начинаю. Вот я дом себе построю, потом еще квартиру возьму, потом еще машину возьму, а потом подумаю, помочь интересно там мечеть или не помочь. Так не работает система. Так система не работает. Ничего керек, баштан Пейгамбар Efendimiz күчкән вакытта Мәдинәгә баштан мәчет салды, аннары янында үй салды. Бөтен безнең галимләребез, устазларыбыз, табииннар, сахабилар күчкән вакытны нәрдә, кая баралар икән, ул якта баштан мәчет салалар. Баштан мәчет салалар, аннары шәһәр үсә. Безнең булгар бабайларыбыз монда баштан мәчет салдылар, уртада без күреп торабыз, хаман әлдә исән, Аллаһка шөкер. Хазрат әйтте, ул мәчет салынгачтан йөзләр еллар торачак иншалла. Шундый колонналар белән, шундый диварлары белән иншалла 500 еллар торачак. Без болгар бабаларыбыздан күрәбез. Баштан мәчет салдылар, аннары бөтенесе түгәрәгендә инде, шунда монда теге якларында өйләр сала башладылар. Шуның өчен, мөхтәрәм җәмәгать, Аллаһ Раббыбыз Кур'аны Кәримендә әйтә: Астагфиру билlah, бисмилlah. Ин кана абаукум ва абнаукум ила ахир ал-ая. Әгәр дә сезнең аталарыгыз, малайларыгыз, хатыннарыгыз, кардашларыгыз, абыйларыгыз, абзыйларыгыз, туганнарыгыз, гаиләләрегез, сезнең мөлкиятегез, малыгыз, машиналарыгыз, үйләрегез сезгә Аллаһтан һәм аның пәйгамбәрен ахаббу илейкум миналлаһи ва расулихи, Аллаһның расулыннан һәм Аллаһтан тагын да якынрак булсалар, монда әлдә бетмәде. Ва җихадин фи сабилихи, Аллаһ юлында җихад итүдән дә якынрак булсалар, фатараббасу, көтеп торыгыз. СВО-мы көтеп торасыз, пандемия-мы көтеп торасыз, анда икенче, өченче дөнья сугышын-мы көтеп торасыз, көтегез. Аллаһтан бер әмер көтегез дип әйтә Аллаһ Раббыбыз. Шуның өчен, мөхтәрәм җәмәгать, әлхәмдүлилләh, мин бу сүзләрне сезгә гырланып әйтәм. Чөнки сез бөтен илебезгә үрнәк булдыгыз. Хәзрәтегез башыгызда, алдыгызда имам буларак Аллаһка шөкер шундый үрнәк бирдегез. Аның алдында мөфти хәзрәт, аның алдында Татарстан рәисе безнең бөтен өлкәләрне калдырмыйчы һәр җиргә ниндидер дә булса ярдәм кертеп, мәчетләрне салып, мәдрәсәләрне төзеп, татарның гырыф-гадәтләрен һәм ислам диненең барчалыгын саклар өчен Аллаһка шөкер Татарстан бу эшнең башында, Рәсәйнең беренче чиратларында тора. Әлхәмдүлилләh. Шуның өчен, мөхтәрәм җәмәгать, Аллаһ Раббыбыз шушы кайнарлыкны, шушы намаздан файдалы алыр өчен үзебез. Вот минем янымда ике җегет килде, мин Дальний Востоктан мондан самолет белән килә идем, Уфадан. Килегез мине алыгыз аэропорттан дип әйттем. Бер тапкыр әйттем, төнне чыгып, иртән аэропорт каршысында тора иделәр. Хәзрәт, без килдек, каршы алабыз сине. Шундый әйттеләрме? Шул ук вакытны Аллаһ юлында, ислам юлында һәр беребез
Мин акчаны бирдем, яра, мине тимәгез дип кына түгел. Үзебез хәзрәт, мин барам. Син тагын бары тапкыр барган вакытны яныңда ал мине. Мин дә синең белән барачакмын. Мөхтәрәм җәмәгать, динне югары күтәрү, мин шуның белән хутбаны тәмамлыйм. Усуль фикхта, усуль фикх, основа фикхта, тагын да тирәнрәк китаплар алар. Шулай дип аңлата. Һәрбер гыйбадәтнең, Аллаһның кушкан гыйбадәтнең матур фарызларның, теге кушканнарның хусын матурлыгы бар. Шушы матурлыгы сәбәбе белән Аллаһ Тәала аларны кушты. Харам булган әйберләрнең дә һәрберсенең кабих, ягъни мерзость деген начарлыгы бар. Шуның өчен Аллаһ Тәала алардан тыйды. Әмма ләкин джихад фарызының асыл сәбәбе матурлыгы и'ляу калиматиллах дип язганда. Возвеличивание Слова Божьего, религия, Слово Аллаха возвеличение. Именно она лежит в основе джихада. И каким методом в той эпохе, в которой мы живем, это воспроизводится, это дело является фарзом. Вот Хазрат Янгана сөйләде, Гызман Хазратны Россия Ислам университетында төзегәндә акча җитмәде, китерделәр дип. Ул шушы әйберләр бүгенге вакытның джихады. Кешеләрне дингә өйрәтү, кешеләрне югары күтәрү һәм Аллаһның бүген безне советлар вакытында кебек кемдә тыймый намазларыбыздан. Аллаһка шөкер, мәчетләребездә дә салабыз, мәдрәсәләребез дә бар. Ләкин мөхтәрәм җәмәгать, без динебезне үзебезне җитештерергә тиешбез, тагын да укырга, тагын да өйрәнергә кирәк. Шуның өчен Аллаһ Раббыбыз бу җихадны фарыз кылган вакытны и'ляу калиматиллах. Һәм дә без дә Аллаһка шөкер шушы вакытта Ирак көнчыгыш якларында Аллаһның динен югары күтәрер өчен, манаралардан азаннар яңгырар өчен шушы хезмәтләргә башладык. Хәзрәт әйтте, кардәшләребез белән, гаиләбез белән берлектә, әгәр дә чөнки бөтен Ирак көнчыгышта Хәзрәт әйтте, Япониядә дә булсын, Кытайда да булсын, бөтен якларда безнең татар милләтебез бик күп дин эшләренә зур өлеш керттеләр. Шуның өчен без дә алардан калышмыйк. Аллаһ юлында хезмәт иттек, Аллаһның җихадыны бу сүзләр белән агныйк һәм безне үзебезне һәр вакытны шушы җихадка, хезмәткә әзер торыйк. Хәзрәт әйтсә дә, теге ат сынны учып барачакмын дип, машина артыннан гына түгел, Владивостокка шунда барган вакытны Аллаһ юлында да бер машина үземә, бер машинаны да мәчеткә дип багышлап, шундый ният белән барсак, ул вакытны Пәйгамбәровның бер хадисе бар. Ахыр заманда шундый бер замана киләчәк дип әйтә. Пәйгамбәр сахабаларына әйтә. Сез дип әйтә, ул вакытта күрә алмыйсыз, ләкин ул вакытта шундый бер кешеләр булачак. Сезнең юлыгыздан барган вакытны, сезнең эшләгәннәрегезне, Асма бинт Аби Бәкр дип әйттек, Хәзрәт Усман дип әйттек, Абдурахман ибн Ауф, алар кебек, сезнең кебек эшләсәләр, шул гамәлләрне, шулай иттереп динне таралсалар, шулай иттереп диненә бик садакат булсалар дип, ул вакытны сездән 50 кешенең савабын алырлар. Сахабалар әйтә, я Расулалла, ул вакыттагы 50 кешенең, наверное, дип әйтәләр. Юк дип әйтә. Сезнең сахабаларның 50 кешенең савабını алачаклар дип әйтә. Әгәр дә бу ахыр заманда Аллаһ юлында сезнең кебек хезмәт итсәләр. Шуның өчен мөхтәрәм җәмәгать, алардан калышмыйк. Әз дә булса, күп дә булса, монда да булсын, бүтән илләрдә дә булсын, Аллаһ юлында хезмәт итәргә бер көнне дә туктамыйк. Бер үрнәк бар. Пәйгамбәр Әфәндimiz вакытында, Бәдр сугышында, Ухуд сугышында шу вакытта исемдә юк. Bir sahabe bir tapkır namaz okumadı. Bir tapkır urazı tutmadı. Bir tapkır zekat vermedi. Peygamber Efendimiz'e barıp şehadet etti. Buysundu hem cihatta şehit bulup gitti. Peygamber Efendimiz onlara göstererek cennet ehli deyip etti. Bir tapkır namaz okumadı, bir tapkır urazı tutmadı. Lakin Allah'ın yolunda cihad etken için Allah Rabbimiz onlara en ulu derece, şehadet derecesini hem cennetlerinin en ulu derecelerini bağışladı. Biz de kalışmık muhterem cemaat. Allah Rabbimiz sizden razı olsun. Allah Rabbimiz reisimiz Rustam Nurgaliyeoğlu'ndan razı olsun. Müftiyimiz Kamil Hazret'ten, Yusuf Hazret'ten hem bütün din ehillerinden, lakin din ehilleri asıl tugul. Şu siz bulmuşu, cemaat bulmuşu, sevdagarlar bulmuşu, biznesmenler bulmuşu bu iş barmayacak. Şunun için bir kul bilen Allah Rabbimizin aytgani boyunca va'tasimu bihablillahi jami'an ve la tafarraqu ayrılmışı, taypılmışı bir kul bilen eğer de hizmet etsek Palestina işleri de inşallah tamamlanacak, esvo da bitecek. Gırlab inşallah bağlarımız, sınıklarımız dinimizni in kurkam in ulu rəvişdə öyrənəcəklər.
ألا إن أحسن الكلام وأبلغ النظام كلام الله الملك العزيز العلام كما قال الله وتبارك في الكلام وإذا قرأ القرآن فاستمعوا له وأنصتوا لعلكم ترحمون. الحمد لله.